Исәнмесез, Мәйдан каналының караучы хөрмәтле тамашачылар. Сез лайыклы хит тапшыруын карыйсыз. Һәм әлеге экран аша сезне мин, Илмир Ямалов сәламим. Бүген бергәләп ноябрь аеның катнашчылары белән танышырбыз. Инде яраткан җырчыгыз өчен Мәйдан ТВ сайтына кереп, тавыш бирегез. Лайклар көн сайын кабул ителә. Дилә Нигъмәтуллина сүзләре буенча, бер җырны чыгарыр өчен генә күпме кеше үз көчен куя. Көйн композитор сүзләрен автор иҗатта, моннан тыш аранжировка, тавыш яздыру, җырны мәйданчыкларга чыгару, концерт программасы турында сөйләп торасы да юк. Ул тагы да катлаулырак процесс диде Дилә. Сөясеңме дип сорама, әллә ниләр сине юрама, үзен уйлай, ят сүзгә карама. Серең ачсаң ятка тарала, туты кыштай син сайрама, вакыт җиткәч барса ачыла. Сырама, ялгыш уйлар көтмә, уйлама. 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 Туктала, бер йөрәккә бәхет кала, белгәннәрне башка сырама. Кулындагы бәхтең ычкындырма, бер югалткач битсен була, дөрес сүзгә ачы саклама. Сырама, ялгыш уйлар көтмә, уйлама. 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 Ялгыш уйлар көтмә, уйлама. Бүген эстраданың популяр артисты Гөлназ Сираева туган көнен билгеләп үтә. Гөлназга чын күңелдән саулык, бәхет, иминлек, иҗади уңышлар, хит җырлар телибез. Үзе башкаруындагы бәхет ул җыры барыбыздан да Гөлназга сәлам булып яңгырасын. Һәм Гөлназның үзенә дә әйдәгез әле туган көн бүләге ясап, Мәйдан ТВ сайтына кереп лайклар куйык. Алдаша белми, яратсаң ярсып тибә. Ике йөрәккә бер кояш,
бәхетле без тик бергә. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булса. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булса. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Бәхет безнең бергә чак. Ринас Шихапов Төркиянең Анталия шәһәрендә ял итеп кайткан. Диңгез һавасы сулап, кояш нурларында коенып, рәхәтләнеп ял иттек. Инде хәзер җиң сызганып эшкә керештек, концертлар куябыз. Бу авыр чорда халык күңелен күтәрергә тырышабыз, диде Ринас. Bir karasam uylatam, bir karasam oynatam, bir karasam yılmaytam, bir karasam jırlatam. Bir karasam biyitem, bir karasam küldürtem, baskan jirden uddirletem, idenlerni silketem. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge birge biyibiz. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge birge biyibiz. Sen özünde göresin, hislerimni sizesin, köngülümni köteresin, yeneşemde birsin. Sihirledi qarashın, mək üzüne qarattın, sayılğan par qanatım, seni gine yarattım. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge birge biyibiz. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge birge biyibiz. Qarasağız ming'a, güç beresiz canıma, qoşılığız jırlarga, kömegiz alqışlarga. Eyde eyde qalışma, qoşul eyde jırlarga, şəp kayıf dost tuğanğa, birge birge bulğanda. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge birge biyibiz. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge birge biyibiz. Başlayık ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge birge biyibiz. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz, sinde minde ulda, eyde birge birge biyibiz. Sinde minde ulda, eyde birge birge biyibiz.
Автор башкаручы Гүзәлия әледән-әле яңа дуэтлары белән сөендереп тора. Иң уңышлы дуэтларның берсе Артур Минхажев беләндер, мөгаен. Артур тыныч хылыклы, эмоциялар белән эш итми. Моңа кадәр яшьрәк җырчылар белән дуэт башкарсам, Артур исә минем яшьтәгәрәк кеше, уртак телне дә тиз таптык, бергә эшләүе дә җайлы, диде Гүзәлия. Нишләтим икән бу язгы төннәрне, качырды йокысын тагын кемнәрне. Үтте керфек какмый кабаттан бер төн, ялгыз пәрдәләрнең күтәрдем читен. Тәрәз артында тып-тып Төнге тамчылар бәхет юрап безгә тып-тып тамдылар, тамчылар шикелле сөюләрдән әйик, бәхетле язларга бергәләп көрик. Тәрәз артында тып-тып төнге тамчылар бәхет юрап безгә тып-тып тамдылар, тамчылар шикелле сөюләрдән әйик, бәхетле язларга бергәләп көрик. Нишләтим икән бу язгы хисләрне, тыңны бирмәгән шул зәңгәр кичләрне. Түгелгән хисләрем ташып сырыннан, уянган йөрәкләр тамчы җырыннан. Тәрәз артында тып-тып Төнге тамчылар бәхет юрап безгә тып-тып тамдылар, тамчылар шикелле сөюләрдән әйик, бәхетле язларга бергәләп көрик. Тәрәз артында тып-тып төнге тамчылар бәхет юрап безгә тып-тып тамдылар, тамчылар шикелле сөюләрдән әйик, бәхетле язларга бергәләп көрик. Тәрәз артында тып-тып төнге тамчылар бәхет юрап безгә тып-тып тамдылар, тамчылар шикелле сөюләрдән әйик, бәхетле язларга бергәләп көрик. Тәрәз артында тып-тып төнге тамчылар бәхет юрап безгә тып-тып тамдылар, тамчылар шикелле сөюләрдән әйик, бәхетле язларга бергәләп көрик. тамчылар шикелле сөюләрдән әйик, бәхетле язларга Бергәләп көрик, бәхетле язларга бергәләп көрик. Алсу һәм Азат Фазлыевлар сер булып калсын дип исемләнгән концерт программасы белән гастрольләрдә йөри. Нинди сер турында сүз бара дип уйлыйсызмы? 15 ел бергә яшәү дәверендә бик күп серләребез җыелды. Без аны бер кайчанда тамашачыга чыгып сөйләмәдек. Вакыт үтте, Алсу белән киңәшләштек тә, барысын да сезгә сөйләргә булдык, диде Азат Фазлыев.
яшьләрне сине калдырма ятларга калдырма ялгызымны утларда яндырма сине калдырма ятларга калдырма ялгызымны утларда яндырма Йылдыз санап, уйнап көлгән бәхетле чаклар Мизгелләрне бәхет иткән кайнар кочаклар Үзең ничек онытасың ялкын хисләрне Сине миңа якын айткан айлы кичләрне Сине калдырма ятларга калдырма ялгызымны утларда яндырма Сине калдырма ятларга калдырма ялгызымны утларда яндырма Мине калдырма Сине калдырма ятларга калдырма ялгызымны утларда яндырма Сине калдырма ятларга калдырма ялгызымны утларда яндырма Хит-парадның иң яшь башкаручысы Диана. Аңа нибары 17 яшь. Бала чактан ук җырлыйм, 6 яшымда әни мине музыка мәктәбенә биргән. Аны кызыл аттестат белән тәмамладым. Аннан соң да музыканы ташламадым, мәктәп ансамблендә җырладым. Әти әниемнең туган көне уңаеннан Илдар Ямалиев миңа җыр язып бирде. Шул җыр белән эстрадага аяк бастым, диде Диана. Кайтырмын дидең дә киттең бит очларымнан үбеп Утырам көннәрне сагынып күз яшьләремне түгеп Утырам көннәрне сагынып күз яшьләремне түгеп Ялынырсың, ялгыларырсың, котыртма мине алай Болайда йөрәгем яна, кайларда син ай-яй-яй Болайда йөрәгем яна, кайларда син ай-яй-яй СМСлар
шайтанны жеңіп қара ярсыма. Тілесем менде кетам, құлы бұлыға бағарасана. Тілесем менде кетам, құлы бұлыға барасана. Ялынырсың, қотыртма мені олай. Бұлайда жүрегім яна, қойларда сен ай-ай-ай. Бұлайда жүрегім яна, қойларда сен ай-ай-ай. Арсланы иҗаттагы соңгы яңалыклары белән уртаклашты. Шушы көннәрдә такси дигән яңа җырым чыкты. Бу җырның үз стиле, үз яңгырашы. Гомумән, һәрбер иҗат җимешебезгә җырларыбызның авторы, музыкант, алыштыргысыз аранжировка остасы Наил Муртазин нинди дә булса яңалык кертергә тырыша. Бу татар эстрадасындагы төп һәм үзгәрмәс позициябез ди Арсланы. Жиылабыз туған йортта, әдияне қаршы алла. Туғаным деп құшып алла, көңілімде хислер тоша. Туғаным, қайым, сені менің жаны досқайым. Серләшіп бір отырық, көзге көз бірге шоқта. Серләшіп бір отырық, көзге көз бірге шоқта. Күрінмеген жіплер білен, Құдай бізні бәйләген. Бір бишіктен кейдізген, матур жырлар көйләген. Туғаным, қайым, сені менің жаны досқайым. Серләшіп бір отырық, көзге көз бірге шоқта. Серләшіп бір отырық, көзге көз бірге шоқта. Туғаным, хәзер еракта булсаң да, ашкына сиңа йөрәк. Инде әниләр булсак та, туган җылысы кирәк. Туган кайым, сені минем жаны дускайым. Серләшеп бір отырық, көзге көз бірге шоқта. Серләшеп бір отырық, көзге көз бірге шоқта. Дәвам итәбез. Лаеклы хит кунагы татар эстрадасының талантлы артисты Алсу Сайфуллина үзе. Алсу, сәлам. Хәлләр ничек? Сәлам, Илмир. Хәлләр Аллага шөкер, әйбәт.
Алсу, син Татарстанның фольклор музыкасы дәүләт ансамблендә эшлисең. Ансамбльдә җырлау белән аерым артист булып җырлау арасында нинди аерма бар? Әйе, мин Айдар Фәйзрахманов җитәкчелегендәге Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамблендә эшлим. Аермасы шунда, аерым артист буларак җырлаганда үз-үзеңә җаваплылык тотасың. Ансамбльгә килгәндә инде анда бит җырлау гына түгел. Сез бийсез дә, уйныйсыз да. Әйе, уен коралларында биеп, җырлап, шулай итеп шундый зур чыгышлар ясыйбыз. Шуңа күрә ансамбльдә җырлау ул миңа калса икеләтә җаваплылык сорый. Ләкин ансамбльдә җырлауга катлаулыракмы, әллә сәхнәдә үзең генә торугы? Аның берсен куя торган түгел. Чөнки эшнең кыены һәм авырлыгымы, җиңеллеге аның юк дип саныйм мин. Сау-сәламәт булган чакта инде эш ул бары тик бәйрәм генә. Безнең профессия дигән. Әйе, безнең профессия. Менә син эштидән гастрольләргә сине беренчедән әйтергә кирәк, бик яхшы әни буларак беләбез, синең 2 балаң бар. Гастрольгә чыгып киткәндә ничегрәк, аларны калдыру кыен түгелме? Гастрольләргә чыгып киткәндә менә иң кыены гаиләмнән, балаларым яныннан чыгып китү. Аларны калдыру авыррак. Әйе, авыр. Өстәп әйтергә кирәк, син бит профессор Венера Ганиевның шәкерте. Венера ханымның сиңа биргән иң кадерле киңәше. Венера хатынының биргән киңәшләренең иң истә калганнары ул халык күңеленә үтеп керердәй репертуар сайлау, репертуар туплау һәм дә сәхнәдә үзеңне зауыклы тоту. Шуның белән тамашачының күңелен җәлеп итүгә өндиде. Менә син үзеңнең матур сөйләмең белән җәлеп итәсең, син бит шәһәр кызы. Менә әйт әле, ничек бу татар телен саклап калдың? Ничек саклап калырга кирәк? Әйе, Аллага шөкер, мин татар теле белән сөйләшүем белән бик горурланам. Чөнки мин инде сабый чагымнан әллүки киләрен җырлап үскән бала. Безнең гаиләдә әни-әти бары тик татар телендә генә сөйләшеп, безнең гаиләдә бары тик татар мөхите генә иде. Безнең беркайчан да магнитофондамы, телевизордамы татар җырлары, безнең легендаларыбызның җырлары беркайчан да туктамады. Алар безнең өйдә һәрвакыт яңгырап торды. Һәм менә миңа калса шуннан, менә шул әйбердән чыгып әйтәсем килә инде минем, татар телен саклап калу ул гаиләдән килә дип. Менә бит. Дуслар, Алсудан шундый матур бер киңәш. Татар мөхитендә тәрбияләнүче кыз бала буларак, үзең инде әйтмешли, бәлки мәйданны караучыларга синнән музыкаль күчтәнәч тә бардыр. Әлбәттә. Рәхмәт. Сара Пасадыкова җыры беренче мәхәббәт. Хәтердә ул тыныч айлы кичләр, хәтердә бормалы суюла, онтылмай беренче саф мәхәббәт, онтылмай ягыйдел салуа. Онтылмай беренче саф мәхәббәт, онтылмай ягыйдел салуа. Шишмә челтерәве кебек лаеклы тамашачыларга гына лаеклы җыр бу дип әйтик әле. Шуннан да Алсу, матур җырларың өчен, күчтәнәшең өчен, әңгәмәң өчен бик зур рәхмәт. Уңышлар теләп синең белән саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Şapka
Батып жетердей булам Күзгі аша жиллерде Туған үскен иллерге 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 Әкиләсе җырчы театр бүлегеннән минем әле төркемдәшемдә. Гүзәл Салаватова бала чагыннан бирле җырлый. Беренче сыйныфка укырга кергәндә аны белем көнендә җырлатканнар. Директор апа килде дә, "Матурым җырлый торган бала килмәде, авырып киткән, җырлыйсың килмиме?" дип сорады. Бик шая булганмын. Шунда ук "Җырлыйм әлбәттә" дип бердән-бер белгән җырым "Чабата" иде ди Гүзәл Салаватова. Тормышның буталган юлыныда Йөрелде адашы бураныда Бураны басылды, сукмаклар ачылды Мин хәзер бәхетле язмышлар кулыныда Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле Йөрәгем пышылды, мин бүген бәхетле Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле Йөрәгем пышылды, мин бүген бәхетле Uzun hem devamlı yıllarda Ömrünün yolları bulsun da Yaratıp mini yaşayım, yaratıp üleşeyim Bәхетле yazmışım özümünün kulumda Bәхетле yazmışım, min siңа rәхмәтле Йөрәгем пышылды, мин бүген бәхетле Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле Йөрәгем пышылды, мин бүген бәхетле Тормышның буталган юлыныда Йөрелде адашы бураныда Бураны басылды, сукмаклар ачылды Мин хәзер бәхетле язмышлар кулыныда Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле Йөрәгем пышылды, мин бүген бәхетле Бәхетле язмышым, мин сиңа рәхмәтле
тормышым. Мин сиңа рәхмәтләр, йөрәгем пышылдый, мин бүген бәхетле. Лайыклы хитта кунакта безнең көтеп алган эстрадага буран микән җыры белән килеп кергән, меңләгән тамашачының йөрәген яулаган ябай малай үзе. Сәлам. Рәхмәт килүең өчен беренчедән сине сәламлыйбыз. Һәм инде миңа калса тамашачыларның йөрәгенә кирип калган сорауны бирәсем килә. Ни өчен ябай малай? Ни өчен ябай малай? Ябай малайдың 3 мәгънәсе бар. Беренчесе инде минем исемем Ямил, фамилиям Баймурзин. Менә бит. Вот, кратко ябай Ябай ула. килеп сыга инде. Беренчесе. Икенче мәгънәсе ябай русча әйткәндә простой дигән аңлата. Менә бит. Бу кайсы телдә? Татарча әйткәндә инде гади малай. Үзебезчә, шын гади Да, малай. гади малай. Üçüncü мәгънәсе ябай. Ну, типа я богатый. Менә бит. Син инде образ буенча татарчада, башкачада, русчада сөйләшә торган малай булара. Тырышам инде. Үзең кайсы якны син? Мин үзем Башкортстандан, Хайбула районы, Баяскар авылы егете булам. Менә бит, җырактан килсәң дәген, үзе генә килмәгән, монда тулы бер команда белән біз аны күрәбез. Бу димәк аңлатырга кирәк, син үзең продюсер белән эшлисең, синең продюсерларың, командаң көчле. Әйт әле, менә үзең генә эшләү уңайлыракмы? Нинди өстенлекләре бар продюсер белән эшләүнең? Әйтәләр бит, один в поле не воин дип. Әйе. Командаман эшләйбез. Һәрбернең үзенең эше, продюсерның эше, җырчы җырлый, музыкант музыка пишет. Менә син команда белән эшләгән, синең репертуар да зур булырга тиеш. Үзеңчә шутлаган бармы? Синең ничә җырың бар, ничә әсәр чыккан инде синең? Бәлки языласылары бардыр әле. Бу минең әлегә җырлар бар, күп кенә языла торган җырлар инде ишела күбрәк. Тагы да күбрәк. Әлбәттә. Машалла. Менә башка артистларны үзең татар эстрадасына, безнең эстрадага мен күзәтәсеңме, аларның концертларына йөрисеңме, кемнәр белән аралашасың? Әйдә шул серләрне ачык әле. Күзәтәм, миңа Салават Фәтхетдинов охшый, Гүзәл Уразова, Илсия Бәдретдинова. Кемнәр мен? Һәм башкалар дип истәп куялар, үпкәләргә мөмкиннәр. Һәм башкалар общаться итәм инде. Айдар абый белән, Галимов белән, Әнвәр Нургалиев белән, Ришат белән Тухватуллин. Димәк, син инде бүлмисең өлкәнрәк, яшьрәккә, зәвыкларакка һәм башкага бүлмисең, бөтенесе белән дә дус. Әлбәттә. Менә бөтенесе ябай малай дип белә, ябай малайны тере тавышта ишетәсебез килә. Шуңа күрә безнең мәйдан каналын караучыларына әйдәле сөендер әле үзеңнең бер матур җырың белән. Әйдәгез. Юлларда буран микән, карларын салган микән, авылның тар урамында сукмаклар калган микән. Үзем яракта булсам да, күңелем өйдә икән. Капка төпләренә чыгып, әнием көтә микән. Үзем яракта булсам да, күңелем өйдә икән. Капка төпләренә чыгып, әнием көтә микән, көтә микән. Әфәрин, көтәләр. Әниләр генә түгел, мәйдан каналын караучылар синең ул клибыңны көтәләр. Бик зур рәхмәт. Тәмле, матур әңгәмә өчен. Киләчәктә дә көтеп калабыз сине. Сезгә рәхмәт, мәйдан каналына рәхмәт. Эй, тебе чего, жить надоело? Улыбнись, дядя. Какого? Пацаны, тушенка. Давай.
Әйт сиңа тағын не керек? Бір болып тепкенде йөрәк. Шушы яқты хисне саклыйк. Кадерләрне без югалтмыйк. Әсмени Икебезгә бер мәхәббәт. Әсмени Икебезгә бер бәхет. Canım anla mini, anla nazlı könlümle. Gerek түгел yatlar sözü, ağlar sağış iter bizni. Әсмени İkimizge bir мәхәббәт. Әсмени İkimizge bir бәхет. Әсмени İkimizge bir мәхәббәт. Әсмени İkimizge bir бәхет. İkimizge bir бәхет. Әсмени İkimizge bir мәхәббәт. Әсмени İkimizge bir бәхет. İkimizge bir бәхет. Безгә бирелгән бер сәгать вакыт үтте дә китте, дуслар. Көзнең моңсу көннәре бер дә күңелегезне төшермәсен. Мәйдан каналын карагыз. Безнең каналдагы җырлар һичшиксез кәефегезне күтәрер. Иң мөһиме сау-сәламәт, имин булыгыз. Әмин, Илмир Ямалов сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашам. Мәйдан каналыннан аерылмагыз.